Һәм инде безнең форсаттан файдаланып, 14 февраль көнне районда үзебезнең быелгы спектаклебезне Талха Гыйниятуллинның Җир белән күк арасында дигән драмасын сәхнәләштерәбез. Бик көчле райондашлар, кемнәр районнан килгәннәр, рәхим итегез, көтеп калабыз. Тәрбияви, көчле, матур спектаклебез. Бүген Усада куячакбыз, Алла бирсә, Уса авылында. Так, ике авылда да китапханә бик яхшы эшләп килә. Яңадан-яңа китаплар кайта тора. Китап укучылар бүгенге көндә дә бик күп. Китапханә бездә балалар һәм өлкәннәр өчен төрледән-төрле чаралар үтеп тора. 11 мең китап фонды бар. Бу китап фондында да төрле чаралар үткәреп тора. Менә Олимәне карап киттегез бит инде. Өлкәннәребез әле бары шунда гамь таба, киләләр, очрашалар, төрле чаралар, үзләренә күрә шунда чәйләр эчеп, матур иттереп, бер җыелу урыны булып тора. Икегезгә дә зур рәхмәт. Энҗе һәм Гөлнур апа, киләчәктә дә матур итеп халыкны эшләргә язсын. Мәдәният йортында җиде кеше, Кулимендә бер кеше халыкка хезмәт күрсәтә. Мәдәният йорты балалар бакчасы, мәктәп, почта коллективы, үзидарә һәм Сабитовлар гаиләсе белән һәрвакытта да элемтәдә торабыз. Так, һәм инде, әлбәттә, безнең иң зур темабыз, безнең иман байлыгы. Менә һәрвакытта да мин әйтеп киләм аны. Иман байлыгы җитеп бетми безнең тәрбиябездә. Мәчетләр эшчәнлеге. Җирлегебездә ике мәчет эшләп килә. Киров авылында Нур мәчете, имам-хатыйбы Филүс хәзрәт, Олыимән авылында Җәмигъ мәчете, имам-хатыйбы Рәсим хәзрәт. Киров мәчетенә инде безнең чама белән 18-20 кеше җомга намазына йөри. Киләчәктә тагын да артыр дип әйтәсе килә. Һәм инде иң мөһиме шунысы, теге исем өчен генә түгел, матур иттереп, бөтен чараларына туры китереп, шартларына туры китереп, дини чаралар үткәрәсез, Филүс абый. Хөрмәтле ниләр, өлкәннәребез, сезгә зур рәхмәт әйтәсе килә. Гомумән дә инде биш-алты гына кеше булса да, барыбер ни, шунысы сөенечле, биш вакыт намазга да азан әйтелеп намаз укыла. Һәрвакытта да намаз вакытына, менә мин үзем намазда, мин намаз вакыты җитсә, шул тирәгә Гыйльмангә бару ягын карыймын. Һәм анда инде үзем авылны да күреп китәсең, һәм инде намаз да укып чыгасың. Бик зур рәхмәт. Җомга көннәрендә инде менә минем әйтәсе килгән фикерем менә бер тәкъдим, әлбәттә, планировка инде бу күтәреп була. Җомга көннәрендә районда бер мероприятиеләр дә булмаенча, җирлектә җитәкчеләр авылда булып, авыл халкы белән булып, җомга намазларына килеп, бергәләп менә шунда авыл халкын дингә, иманга тәрбияләр үткәрсәк иде дигән фикерем бар иде минем. Менә бу әйберләрне киләчәктә искә алынсак, бик рәхмәтле булыр идек. Бу динебезгә, әгәр дә без менә мин әле җомга намазына ашыга-ашыга кайтып килеп керәм, я Богалыга, я кая туры килә инде. Әгәр дә инде җирлектә авыл башлыклары да намазларга йөрсәләр, җомгаларга керсәләр, шуларга ошарга тырышып кылса да, Халык тартылыр идеясен килә иде менә. Бәлки шулай итеп булса да без иманга килербез күпмедер дәрәҗәдә. Җирлегебездә мәчетләрдә рухи һәм яктан көч бирүче өлкәннәребезнең изге гамәлләре бик сөендерә. Бүгенге көндә дә дини сабакларны укытучы һәм кирәк якта дини йолаларны үтәүче өлкәннәребез булу, аларны алмашка буларак яшьрәк буынның дини сабаклар алу куанычлы хәл. Иң авыр минутларда якыннарын югалткан чагында авылдашларга ярдәмгә килеп, барлык шартларны китереп, Кардәшләребезне соңгы юлга озатучы җирлегебез имам-хатиплары, абыстайлар һәм аларның ярдәмчеләренә чын күңелдән рәхмәтләремне җиткерәм. Якыннарыбызны мәңгелек йортка озаткач, аларның зират каберлекләрен дә карап, чистартып тору, җирлектәге өч кешендә һәм граждан бурыч, һәр кешенең граждан бурычы дип саныйм мин. Беренче, икенче май зират көннәре булып тора. Бу изге гамәлне оештыруда Авылыбыз өлкәннәре актив күрсәтте. Һәм инде беренче, икенче майда гына түгел, көз айларында да бик матур итеп уздырылды. Безнең октябрь ае тулысы белән, ноябрь аенда да ике авылда да зияратларда өмәләр үткәрелде. Бик актив катнаштыгыз, зур рәхмәт әйтәсе китә сезгә чын күңелдән. Бик күп җыелдыгыз. Менә үзе нык матур итеп җыештырылды. Әле дәвам итәсе эшләребез бар. Безнең әле Бишкүмәч мәчетен җыештырып торасы бар, тәртипләп. Олыймәннеке бераз калды, Кировныкы да калды, аларны да тәртипләп торасы бар. Без сезнең белән бергә ярдәмлектә инде. Шуңа да бит инде әйтелгән мәкаль бар инде, исәннәрнең кадерен, үлгәннәрнең каберен бел дигән. Һәм инде Корбан бәйрәмнәрендә ике авылда да корбан чалынды, аш үткәрелде һәм мохтаҗларга таратылды. Бу эшне оештыруда ярдәм иткән Актаныш аграр фирмасы директоры Рамил Филүс улы Вәлиевка, Һәм инде Киров бүлекчәсе җитәкчесе Илдус Гыйльмегали улы Тимеровка, Олыйман бүлекчәсе җитәкчесе Мортазин Ильяс Геннадий улына һәм Актаныш аграр фирмасы ашханәсендә хезмәткәрләренә, Олыйман мәчетендә белем бирүче хатын-кызларыбыз оештырды, аларга, мәдәният хезмәткәрләренә, барыгызга да зур рәхмәтләремне әйтәсе килә. Шушы савапларыгыз үзегезгә Аллаһы Тәгаләбезнең мең рәхмәтләре булып кайтсын. Киров җирлегендә Актаныш аграр фирмасының ике бүлекчәсе эшләп килә. Киров бүлекчәсендә 160 хезмәт, кеше хезмәт куя, 60 кеше Кировтан, 35 кеше Усыдан. 15 кеше Сәфәрдән, 5 кеше башка авыллардан киләләр. Бүлекчә игенчелек һәм терлекчелек продукциясе җитештерү белән шөгыльләнә, Лиман бүлекчәсендә 67 кеше хезмәт куя. Тагын инде анда кыска гына әйтеп китәсе килә. Актаныш агрофирмасының, Аллага шөкер, бүгенге көндә эшләре алга килә. Инде алга карап максатлар белән куеп эшләнә. Мөмкин кадәр чыгымнарны киметеп сөт җитештерү, ит җитештерү һәм инде иген үстерү бит инде булган халкына яхшы хезмәт хакы бирү, пай җирләренә расчет ясау һәм инде менә шушы уңай эшлекләре аларның, әлбәттә, Рамил Юсуфович, сезнең иганәчелек итүегездә, халыкка мөмкинлекләр тудыруда, спорт чаралары үткәрүдә, мәдәни чаралар үткәрүдә, дини чаралар үткәрүдә һәрвакыт ярдәм кулы сузып торуыгызның, менә халыкның рәхмәте аркасында шушы киләчәктә дә инде 20 еллыгында, 15 еллыгында, 20 еллыгында графикны үткәрергә язсын сезнең белән матур итеп, киләчәктә сезнең җитәкчелектә. Һәм инде мин бүлекчәдә эшләүче барлык хезмәттәшләремә дә зур рәхмәт әйтәсе килә. Сезнең белән 12 ел эшләдек. Тагын киләчәктә дә шушы җирлектә әле матур итеп эшләргә язсын. Башка эштә эшләсәк тә. Актаныш сөт комбинаты инде менә матур гына итеп эшләп китте. 18 нче елда инде анда эшләгән булса 52 кеше, нидә 19 елда 84 кеше эшли. Яңа гына Менә ни, продукция җитештерә башладылар бит инде, эремчек, әйме. Һәм инде ялгышлык белән, минем ялгышлык белән таныштырган дип әйткәнмен, бүген инде Андрей Вячеславович катнаша алмый. Безнең аның ярдәмчесе, авыл якташыбыз Тимеров Илсур катнаша. Күренеп алыгыз, пожалуйста, гафу үтенәм, ярар, минем гаеп белән. Без аның белән дә тыгыз элемтәдә, татар белән рәхәт бары сөйләшүе дә, бөтен мәсьәләләрне аның белән хәл итәбез. Чын күңелдән рәхмәтле сезгә, Илсур. Ике авылда да почта элемтәсе халыкка хезмәт күрсәтә. Киров элемтә бүлегендә ике кеше хезмәт куя. Киров почта бүлеге 198 пенсионерга пенсия, 86 кешегә субсидия өләшә. Лиман почта бүлегендә бер кеше эшли, 70 пенсионерга пенсия, 65 кешегә субсидия өләшәләр. Шулай ук Киров авылында Чаллы Саклык банкының Киров филиалы эшли. Саклык банкы аша 50 гә якын пенсионерга пенсия бирелә. Җирлектә караучысы булмаган 20 өлкән кешебез бар. Аларны карау өчен өч социаль хезмәткәр, Аюпова Гүзәлия, Нурзетдинова Люция, Кадыйханова Зөһрә куелганнар. Аларның эшеннән өлкәннәребез бик канәгать. Күрше картлар йортында җирлектән караучы булмаган бер кешебез бар, Миргалябов Фәрит. Безнең җирлектә тагын бер штаб бирелә өлкәннәр караучы булып инде. Кировта инде без өлкәннәр белән йөреп чыктык, хәлләрен дә белеп. Алай кирәкми диделәр инде. Үзем лично йөреп чыктым. Шәмәрдән авылында Шакирова Фәйрүзә менә булышып торабыз. Штат караучы әбиләр, бабайлар бар. Моны инде алып, инде шушы көннәрдә эшләп китәр дип карасы килә. Өлкәннәребезгә ярдәмче кирәк. Участок вәкиле Хәкимуллин Рамил Равилевич белән килешеп эшләдек. Ничек кызганыч, Актанышка алдылар. Хәзер ярты районга бер участковый калды бит инде безнең, Хөснуллин Зәлиф Рифкать улы. Бик әйбәт, тик җитешә алмый ул. Ул үзен чын күңелдән башкарып эшли бу җегетләр. Мин нык канәгать аларның эшләреннән. Әмма дә ләкин алар әз. Шуңа киләчәктә инде участковый инспекторлар штат белән тулыландырылыр дип ышанып карасы килә. Сәфәров белән Кировның үзенә куелган бер штат булыр. Әле аның үзенең Киров җирлегенә үзенә аерым берәү булса да таманга туры килә. Мин бу җегетләрнең икесеннән дә канәгать. Бик зур рәхмәт аларга. Алар инде чын профилактик эшләрен башкаралар. Яшьсенә булуына карамастан, менә ни кешене гә батыру түгел, ә профилактик эшләр башкарып, матур итеп, аңлату эшләре алып баралар. Зур рәхмәт бу җегетләргә. Киләчәктә дә сезнең белән әле эшләрбез дип өметләнеп каласы килә. Һәм инде Хәкимуллин Рамилнең кире үзебезгә кайтуын да теләп калабыз. Ни кызганыч, шушы изге эшләр белән беррәттән район һәм җирлектә оешмалар, социаль объектлар оешкан комиссияләр белән бергә кулга-кул тотынып эшләсәк тә, авылыбызда эчкече һәм авыр гаиләләр әле дә бар. Бигрәк тә бу юлдан язган хатын-кызларыбызның күбәеп китүе тынычлыгыбызны югалта. Бу гаиләләрнең даими йортларында булабыз, авыл җирлегенә чыгарып та, җирлектә җитәкчеләр, участок инспекторлары, медицина, мәгариф хезмәткәрләре һәм шулай ук районның балигъ булмаган балалар белән эшләүче инспекторлар белән берлектә сөйләшүләр үткәрәбез. Балигъ булмаган балалар белән булган балалары булган бу гаиләләрне һәр көн саен күзәтү астында тотабыз. Шуңа да карамастан, алар үз гаепләрен танымаенча, әле кыек юлда йөрүләрен дәвам итәләр. Район һәм җирлектәге оешмалар, җитәкчеләр тарафыннан иң беренче ярдәм шушы гаиләләргә күрелә. Инде балалар төн курылмасын дип, юклыкны сизмәсеннәр, ут күзләр чыгып харап була күрмәсеннәр дип, безнең авылдагы авыр гаиләләргә нинди генә ярдәмнәр күрсәтелми. Эчкечелеккә ныграк тукталасым килә. Татар авылын инде бу бизәми. Кечкенәдән дини тәрбиябез юк. Ата-аналар гына дип әйтмәс идем. Ниндидер менә бер нигә кереп кителә. Бар бит инде безнең бүгенге көндә, гафу итәм, конечно, бик мохтаҗ хәлдә, помощь дисәк тә була, шундый кешеләребез дә арабызда бар. Исем фамилияләрен әйтеп тормыйбыз инде. Бу инде авылыбызны бизәми. Алар белән төрле чаралар эшләп карадык инде. Илшат Ханафиевич, сезгә рәхмәт, Ханафиевич. Аларны инде Чаллыда дәвалап карадык. Кайткан көнне икенче көндә кире аракыга тотындылар бит инде. Дини юл белән дә тәрбияләп карадык инде аларны. Әби-бабайларга да барып карадым әле үзем эшли башлагач кына. Әмма дә ләкин инде бер кермәгәннең керми инде. Минем барыбер дә мөем, төп әйтәсе килгән сүзем, без инде аларны, әлбәттә, киләчәктә шул күз асты тотып, киләчәк буыныбызны, яшьләребезне, балаларыбызны бу юлга бастырмас өчен төрле чараларны күрергә тиеш. Балалар бакчасы, мәктәп, ата-ана, дини тәрбияне без бәләкәйдән бирергә тиеш. Бу инде шуның шулай итмичә без аларны кулга ала алмаячакбыз. Әгәр дә без яшь буынны тәрбияләячәкбез икән, киләчәктә дини тәрбия, хезмәт тәрбиясе белән балаларыбыз бәхетле булачак. Җирлектә әлеге шәхси эшмәкәрлек, җирлектә ун шәхси эшмәкәр теркәлгән. Сибгатуллин Илдарның дүрт кибете, өч Искәндәр һәм бер Мөнзилә кибете, Газизҗанов Мансафның бер кибете, Чулман кибете булганда, Хәкимова Розиләнең бер кибете, баш кибете. Юлда күреп каласыз бит инде, бик матур урында яңартылды. Өч шушы кибетләр барысы да матур гына эшлиләр, зур рәхмәт. Загитова Эльзаның кием салу ательесы халыкка хезмәт күрсәтә. Менә дисәк, менә күрдегез бит инде. Үзен әзерләгән костюмын эшләп килә. Ике калмык ризыклары пешереп сату алып була. Барлык кибетләрдә дә халыкны кирәкле азык-төлек, эчемлек һәм кием-салым, көнкүреш кирәк-яраклары белән тәэмин итеп торыла. Иң күп Менә анысы мактанырлыктан түгелдер инде безнең, но иң күп спиртлы сатучы җирлек без. Өченче булып торабыз инде анда күмәктә. Ну, мин аны өченче дип әйтмәс идем, сатучы 23, 26 нчы урынны биләйбез инде. Еллык нәтиҗә буенча 23 нче урынга чыктык. Но мин шушы мине январь аенда анализладым, кибеттә сатучылар белән, хуҗалар белән сөйләшеп. Безнең 45 процентны читтән килеп алалар. Это барыбер дә бу барыбер дә унынчы урыннарга күтәрелгән булыр иде инде, әлбәттә. Но бу да бизи торган әйбер түгел. Бу әкренләп безнең канга сеңәргә тиеш. Спиртлы эчемлекне без сатырга тия алмыйбыз, әлбәттә, әмма дә ләкин аның өлеше кимергә тиеш. Ничек? Монысы инде Алла Тәгалә кулында. Бергәләп эшләсәк кенә. Шәхси эшмәкәрләрнең Гыйләҗетдинова Ләйлә, Сафиткинов Айзат, Хәзиев Илшатлар тарафыннан җирлектә халыкка сөт җыелган. Халык вакытында сөт акчасына хисап ясалып барырга дип беләм. Җыелыш елга айга ике тапкыр, минемчә, ялгышмасам әле, бирелә. Җыелыш ахырын болай инде, боларның инде эшчәнлеген яхшы, начар дип әйтеп, бер сүз дә әйтәсем килми. Но инде минем барыбер бер теләгем бар. Үзебезнең сөт җыючыларыбызга сөтне тапшырсак иде. Барыбер авылның киләчәген, авылның язмышына алар инде төрлечә иганәчелек тә итәләр. Матур итеп тә эшлибез, киләчәктә маржинны юнәлешне аларга карабрак эшләсәк иде. Әлбәттә, базар системасы, берәүне дә мәҗбүр итеп булмый. Ләкин мөмкинлеккә карап, шул үзебезнең сөт җыючылар белән эшләсәк иде. Һәм инде Хабизов Корбангали Ямалова аларның кафегалары эшләп килә. Актаныш һәм Яр Чаллы шәһәрендә үткән ярминкәләрдә актив катнашалар. Бал, әзер җитештерәбез. Һәм инде тагын менә Хафиза Надир абый да үзенең балалары белән катнаша башлады. Бик матур. Элек тә катнашкандыр бәлки. Исемдә генә түгел иде. Аларның махсус палаткалары бар. Һәрдаим бер ярым дә калдырмыйлар. Бик продукцияләре үтә, халык ала, балалары тәмле. Үзем дә алып караганым бар. Үзләре теләп йөриләр инде. Һәм менә шушы барлык ниләрнең, эшмәкәрләрнең дә безнең нинди чаралар үтсә дә, мәдәни чаралар үтәме, спорт чаралары үтәме, мөмкинлеккә карап, алар әлегә ярдәмдә куллар сузалар. Инде теге бензин хак юллары бар бит, тегесе, монысы, менә шул вакытта алар акчалата безгә ярдәм итәләр. Зур рәхмәт сезгә, киләчәктә дә матур итеп эшләргә һәм инде мин инде йөкләмә алып кайттык бит инде без. Быелгысы елны безнең ике эшмәкәребез артырга тиеш. Менә инде бу инде җирлектә кешегә эш белән тәэмин итүнең бер өлеше дип саныйм мин. Нинди юллар белән, анысы инде күз алдында планлаштырган эшләребез бар. Алла бирсә, планга ашар, бүгенгесен көндәлек алай исемләп әйтеп тормыйм. Җирлегебездә яшәүчеләрнең, яшәүчеләр хуҗалыкларында 488 баш мөгезле терлек асрыйлар. Шуның эченнән бүгенге көндә 169 савым сыеры. Терлекләрне асрау өчен дәүләтнең төрле яклап ярдәм итүенә карамастан, мөгезле терлек баш саннары инде әзме-күпме кимүгә таба барды. Мөгезле эре терлеккә тән кала 500 гә 851 баш сарык, 135 кәҗә, 8 ат, 200 баш, 30 баш умарта асрала. 7307 центнер сөт савылып, шуннан 5846 центнеры сатылды. Безнең инде туктаган менә лейкоз буенча гына кертәсе килә. Соңгы көздәге анализ буенча кертелгән 16 лимонда өчәү чыкты. Бу малларны инде алыштыру өстендә эшләсәк иде, аның программасы бар. Мин инде әйтеп киттем, менә кемгә тапшырырга, законный нәрсәгә, нигә УВНСга тапшырсагыз, справкасын алып, уннан кайтару программасы бар бит инде. Аны куллансагыз иде. Урамда йөрүчеләргә теге биреп йөрмәсәгез иде. Алар килеп алалар, барып үлчисез, акчасы да әйбәтрәк була, үзегезнең кулыгызга тапшыралар, матур итеп тере үлчәү белән алалар, бөтен ветеринарный документлары белән бер күргә кереп, и шуның өстенә әле 10 000 акча да кайта бөтен сезгә. Бу, минемчә, бик сыер белән шаярта торган әйбер түгел, ялгышмасагыз инде. Инде соңгы биш еллыкны гына әзрәк алдым. Соңгы биш еллыкта инде безнең гомумән менә уналтынчы елда булган 405 баш, соң 899, 648 сарык булган инде Киров Лиман слайдта күрәсез бит инде әйбер. Унтугызынчы, егерменче ел беренче январена инде бу инде безнең әле арткан. Безнең кимеп алган ул нидә? Унсигезенче елда, нидә, унҗидедә артып инде. Һәм кире менә сыерларыбыз, савым сыерлар кимесә дә, менә быел артуга таба инде. Безнең кимү инде ул савым сыерларында күзәтеләдер. Хәзер инде сөтнең бәяле булуы һәм инде әзме-күпме авыл кешесенә өстәмә керем булуын аңлап алып, кешеләр барыбер әкренләп савым сыерын арттыра. Быел инде безнең план куелу өч савым сыерын арттыру, гомуми авыл буенча инде. Мин инде күбрәк тә өметләнәм инде, арттырырсыз дип ышанасым килә. Сарык сыерлар, кәҗәләр инде анысы инде мөмкинлеккә карап, берәү дә шуны мәҗбүр итми. Ат инде ул сигез булып тора, шул чама бара инде. Ну, бәлки артыр, анысы инде матурлык кына бизәй. Бүген без инде аттан башка да техника җитәрлек, шуңа инде атны инде күбесе инде аның шул матур матур өчен тота дисәм дә алышмасландыр инде, хуҗалыкка ярдәмче итеп тота инде. Мин инде кечкенә генә менә ни алдым, бер сыерның айлык чыгымын исәпләп белән, чама белән күрсәттем сезгә. Әгәр дә сенаж сатып алсагыз, бүгенге көндә Актаныш агрофирмасы сатып бирә сенажны 2 сум 40 тиеннән килограммын. Менә 30 килограмм сенаж алганда 2160 сум, фураж 6 килограмм ашатсагыз бер сыерга, мин мин әйтәм, көнлек чыгымысы. Айга тапырлагач инде 1440 сум. Печән 10 килограммнан ашатсак инде 2 сумнан айлык 600 сум бер сыер, 5 килограммнан салам кулланыла бит инде 150 сум, электр чыгымы 150 сум, моны инде мин каплатуны көтмәгәнмен 500 сум. Барлык чыгым менә айлык 4 мең ярым килеп чыга безнең. Еллык 49 мең, 12 айга бүлсәк инде. Мине, менә безнең йөрибез бит инде авылларда, кешеләрдә. Безнең 5-10 литр сөт сауган кешеләребез дә бар. 5 литр сөт сауганнан соң, сава икән кеше, каяндыр гына урлашып кына ашатмаса малын, аның еллык 13 мең өстендә кала. Менә слайдтан күрәсез бит инде. Мин инде моны үзем чама белән, аның башка чыгымнары да бар. Әлбәттә инде сенажны ошатмаенча үзләренә печән белән усраган кешеләр дә бар. Печән һәм сенаж ошаткан очракта дип белдем мин. Әмма дә ләкин бу үзебезнең теге өлешкә бүленгән печәннәрне генә ашатып, 5-10 литр сөт савып кына без әллә нинди файда күрә алмыйбыз. Шуңа халыкның миенә кергән, башына сеңгән терлекчелектән әллә нәрсә файда юк дигән. Мин инде менә укып тормыйм, үзем әйтер өчен. Ун литр сөт сауганда безнең елга 7000 генә файда кала. Бер айга бүлгәч 583 сум туры килә. 15 литр сөт сауганда, ну инде бу мин ташу вакытын әйтәм инде. Аннан соң әкренләп кимеп бара, бит ничә айдан соң каплана, кими, кими, кими һәм ташланган вакытларын исәпләгәндә мин инде чыгымнарны исәпләдем һәм керемнәрне исәпләп сезгә китерәсе килә. Бу инде 2500 айлык бер сыерга. 20 литр сөт сауган вакытта инде беренче ташу вакытында һәм инде яңадан кимү бәрабәрен учетлаганнан соң инде безнең монда мин бозауны да кертәм инде, бер бозауны 8 меңнән учетладым. Бәяләр бозауны усрамаган өчен сата бит инде бүгенге көндә. Күбегез шулай итә бит инде, 8 меңнән бозауны сатып барасыз, кайсы берләрегез. Кала безнең 54 мең. Һәм инде сөт арткан саен әзрәк фуражны арттыра кирәк. Монда әзрәк бәләкәй генә чыгымны арттырып, 4 мең ярым айлык менә чутлаганда. Ә инде 25-30 литр савучылар да бар безнең. Менә бүген кердек бит инде Фәрдиев Робертка. Аның инде ике сыеры сава бирә 30 литр. Беренче савым вакытында 20-дән ким бирмәгән сыерлары. Менә шу, әгәр дә шушындый ни белән ашатсак, шундый сөтле сыерлар, әлбәттә, кармаларын да түккән ярлык инде без инде керем алабыз дип уйласак, безгә беренче чиратта нәсел белән шөгыльләнергә кирәк. Аннан ничек итеп шөгыльләнеп була? Бүгенге көндә дәүләт программасы ярдәме белән тана алу мөмкинлеге бар. Тана алып кайтабыз икән, республикабыз бирә 30 мең, район бирә 15 мең кире кайтарып бирә. Әлбәттә, инде ул документ эше, кәгазь эше, йөрергә кирәк. Әмма дә ләкин аны алып була. Менә күрше сәфәрләрдә миңа көнләшү белән көнләшәм. Дәррәү килеп инде алар тонап кайттылар. Бүгенге көндә сөтләрен кая куярга белмиләр. Әгәр дә без бүгенге көндә ун тонна алабыз икән бер граммга кергән, ул чын тикшерелгән, лейкозсыз, яхшы тоналар. Безнең инде Әгәр дә икенче көнне банкка барып оформить яңа машина, тагын дополнительный сөт ташырга җитешергә башлады. Менә мин бу фикерне әйтәсе килә. Дөрес аңласагыз иде бу әйберне. Сөт тә малны сигенә асраганчы сибенә асра дигән мәкаль бар бит инде безнең татар халкында. 5-10 литр сөт биргән сыерны асрап торасы да юк. Инде откорма малына күчәсен дә куясың. 5-10 литр сөт биргән сыерны каяндыр урлашып кына ашатмасаң, аны инде кереме юк инде. Менә бүгенге көндә Рамил Феликсович белән килешү бар. Авылда күпләп мал асраган кешеләргә китереп бирү шарты да эшлиләр шунда. Яхшы таналар белән яңартылып, сенажлар белән эшләсәгез һәм инде яхшы комбикормалар белән эшләсәгез, кереме күренәчәк һәм инде күргә күренеп акчасы да булачак. Бөтен кеше дә инде бизнесмен да булып бетә алмый. Актаныш агрофирмасында да эшли алмый. Шулай ук Актаныш сөт комбинатында да эшли алмый, анда да сайлап алына. Шабашник та булып бетә алмый, каядыр зимагарлыкта да йөреп булмый. Авылыбызның киләчәге өчен төп юнәлеш менә ике әйбер. Халыкка эш бердәнбер, тагын бер акча кертү юлы шушы терлекчелек. Керәбез икән терлекчелеккә, күчәбез икән күпләп сөт җитештерүгә, безнең гаиләләребез дә булачак, балалар бакчасында балалар да булачак. Һәммәсе дә көйләнеп барачак инде. Менә мин бөтен тукталгысы килгән төп фикерем шушы. Киров авыл Җирлеге еллык эш планы төзеп, шул нигезендә эш алып барыла. Төп нигезләмә итеп Устав, Татарстан Республикасы һәм Россия Федерациясе норматив актлары алына. Халык инде иң кирәклеләрен сайлап алып, киләчәктә дә шушы депутатлар, сайланган депутатлар белән җирлегебезнең язмышына битараф булмый матур итеп эшләрбез дип ышанып каласы килә. Үзара салым буенча, барлык халыктан кергән акча 370 мең булып, дәүләттән кушылып кайтканы 140 миллион 480 булып, Барлыгы 100 миллион 850 булып кайтты. Шуның җирле җирле әһәмияттәге автомобиль юлларына карата юл эшчәнлеге өчен тотылды. Юлларны карап тору, төзекләндерү, кардан чистарту, тигезләү. Халыктан кергәне 140, 560 дәүләттән кайтты, 700 мең каралган иде. Шуның 538 мең 950 сумы Кировта 350 метр, Унимәндә 700 метр урам юлы грейдер белән күтәртелеп, тигезләп, ком җәелде. Итек оешмасы биржада торгыда җигеп бу әйберне эшләде. 31 мең дә 23 сум Җәй айларында грейдер белән ике тапкыр Киров һәм Унимән юлларын, урам юлларын тигезләү Итек оешмасы биржада шулай ук отып, шуны эшләде. 98 мең дә 149 мең 20 сум Шебин җәелмәгән урамнардагы чокырларны цемент грейдер белән тигезләү, юллардан чистарту һәм башка тигезләү юлларын эшләде Актаныш агрофирмасы. Калган 31877 сум 80 сумын кардан чистарту өчен биржага куелды, Актаныш агрофирмасы җиңеп чыкты. Бүгенге көндә ул акчаны да күчте. Инде ике авылда да, Аллага шөкер, кардан өзек юлларда йөрмәслек дип әйтмим. Мөмкинлеккә карап, хуҗалыкның үзенең җитештерүеннән бушау белән һәрбер техника чыгып, чистартып керә. Зур рәхмәт бүлекчә җитәкчеләренә, эш кушучыларга, механизаторларга һәм инде Рамил сезгә. Ритуал хезмәтләре, хезмәтләр күрсәтүне оештыру һәм күмү урыннарын карап тору, территорияне төзекләндерү, агачлар кисү, капка алыштыру, халыктан кергән акча 20 мең, дәүләттән кайткан 80, барлыгы 100 мең. 2018 нче елда калган 40 меңне кушканнан соң 140 мең булды. БТИ оешмасына шуннан зиратны документлаштырып бетерү өчен безнең бу документлаштырып бетмәгән иде, менә бу төп зиратыбыз Бичәндә киткәндә 7 мең сум күчерелде. Гербицид зират алынды, зират территориясендә бөтен агачларны чистарттык, алар үсеп чыгачаклар июнь-июль аенда. Менә аларга сибү өчен гербицид алып куелды. Алла бирсә, аны инде бергәләп сибәрбез. Мин инде дини эшләрнең барысын да сорап чыктым. Рөхсәт ителә. Шул рәвештә генә без аннан котыла алабыз, бу ямьсез әнис чаган агачларыннан. 119 мең сум смета төзеп Киров авыл зиратына зур топольләрне кисү өчен тотылды. Бу инде биржада җиңелеп чыкты. 32 тополь агачы бар, барысы да киселеп бетерелде. Җыештырылып түгелде. Бераз гына чиста кебек калды безнең. Анысы инде үзебездән өннәрен эшләдек. 3300 сум калды, анысы яз айларында вакытында техникага тотылачак. Җирле халыкның күпләп ял итү һәм ял шартларын тудыру өчен массакүләм чаралар үткәрү өчен безнең халыктан 30 мең каралган иде. Шуңа дәүләттән 120 мең кушылып, 150 мең булып кайтты. 60 мең сум бәйрәмнәр уздыру өчен тотылды. Ипи Зыйбатуллиннан договор төзелеп, акча күчерелде һәм инде бүләкләр алынды. 90 мең мең инде Киров Сабантуй ның ат чабышы урыны 400 метрның чокырын тигезләп, ком җәеп матурлап ныгытыр өчен смета төзелеп, ике тапкыр биржага куелды, ләкин керүче булмагачтын, шундый закон нигезендә инде турыдан-туры договор төзеп, Актаныш агрофирмасына яз көне эшләү шартлардан күчерелде. Алла бирсә, эшләрне тапшырачак Сабантуйга хәтле. Электр территориядә төзекләндерү оештыру, благоустройство өлешчә. Халыктан килгән акча 120 мең куелды, дәүләттән 480 мең кушылып 600 мең булып кайтты. Мәктәп юлына багана утыртып туздыру инде сезгә мин бер тапкыр аңлатып киткән, 98 774 сум. Киров урамындагы 60 нчы йорт территориясендә багана утыртып ут сузу, 77 953 сум. Сәрдә юлындагы иске чүплекне бетерү, 52 959 сум. Уриман авылында спорт мәйданчыгы инде территориясе бакчасында инде 80 меңгә кайтарып куелды. Хуҗасыз йортларны бетерүгә 50 мең дә 48 сум тотылды. Күз алдыгызда бит инде аларның эшләү, эшләнгән эшләре. Беткән Бөчкемәч авылына һәйкәл кую, гранит плитәсен яздыру, 98 мең 267 сум булды. Римстрой том эшләде боларны. Алла бирсә инде бу эшне безнең әле матурлап бетереп, 9 май өзелгән торган инде 9 май алдыннан ну, без аларны ачачакбыз. Бишкүмәч зияратын матурлап, чистартып, биягыннан соң. Шатлык кибетеннән инде урам утлары өчен төзү өчен 35 мең сум Җиһазлары алынды. Ул нигә Сигезенче март урамыннан София Валерьевна урамына сузылды бит инде. Беләсез әйберне барыгыз да. 12 мең сум биржага куелып урам утлары өчен лампалар алынды. Экономиядән калган 3400 сумга тагын лампалар алып куелды дип торабыз. Җирлек җирлек чикләрендә халыкка су белән тәэмин итү, су белән тәэмин итү системасын төзекләндерү, карап тору, лицензияләү, 6 мең 60 мең акчага дәүләттән 240 мең кайтып 300 мең булды. Былтыргы калган 9880 кушылды. БТИга безнең 296 мең тотылды. 10 мең дә 800 сум коммунсервис яз айларында Заводсом урамындагы күп катлы йортларның канализациясен суытуга тотылды. 12 мең 200 сум Олы Илмән авылындагы скважинаны койма белән индереп алу өчен материаллар алып куелды. Үзара салым акчасына башка менә шушы эшләнгән инде, аны күрсәтсез дип уйлыйм. Инде без үзара салым җыер алдыннан халык җыенында да моны аңлаткан идек сезгә. Тагын бер кат сезгә аңлатып киттек. Үзара салымның быелгы җыеласы эшләнеше эшләрен дә кыскача гына аңлатып китәсе килә. Автомобиль юлларын карап тору, аларны щебенка юл белән салу дибез бит инде без. Күпмегә җитә, шуңа карап без җыелган акчаны күп быел тотачакбыз инде щебенка юлларына. Без инде менә булганмы инде? Беренче майга. Анда һәм инде ни, ике яңа урам, анда өлешләр тотылачак. Гомумән, аның инде теге Буа урамына һәм инде Фатхагатлы урамына эшләп торабыз. Күпме акча җыела, шуңа карап без инде 68 процентын юлларга исәпләп тотарга исәпләп торабыз. 18 процентын инде әйләндерәмен моторлау. Спорт площадкаларын әйләндереп алачакбыз, Алла бирсә. Менә безне әйләндереп алынган, аны әйләндереп алабыз, Гыйльмәндәгесен әйләндереп алабыз. Һәм тагын физкультура җирлекнең халык белән массакүләм оештыру шартларын тудыру, физкультура, сәламәтләндерү, спорт, массакүләм чараларын оештыру өчен тотачакбыз инде. Җирлек территориясендә төзекләндерү эшләрен аңлаттым. Сабантуй үткәрү өчен караячакбыз. Хуҗасыз йортларны, биналарны бетерү. Менә безнең инде планда тора, тагын әйтеп китәсе килә, ни, завод орнының икътисады. Балалар бакчасы бинасы, ул бит инде тора безнең, аны нәрсәләр эшләтәсе була, сүтеп куясы була. Һәм инде планга куябыз Кировта дүрт, Үлемендә ике йортны чистартырга, сүтәргә инде, хуҗасыз, дәүләт карамында калган иясез йортлар. Урам утларын алыштыру, карап тору, җирлек чикләрендә халыкны су белән тәэмин итүне оештыру, су системасын тулыландырып, карап тору, лицензияләү эшләре бит менә безнең, аларны эшләячәкбез. Менә мин инде тагын ни, балалар бакчасына монда безнең стендта эшләү күз алдында тора. Завод салынган ишегалдындагы җирне карау күз алдына тора инде, без өч ел җыю. Һәм ни, 16 квартирның каршына бит инде тар гына итеп тар өстәп куясы бар безнең, аңа хәтле килгәндә каралмаган. Менә шушы урамнарга безнең карала. Транзитлар бит инде аңлатып киттем. Күпме кайларда тотасың инде. Инде сезнең белән берлектә инде бу ниләрне эшләрбез дип ышанып каласы килә инде. Матур иттереп. Моның өчен инде вакытында үзегезнең түләп әлбәттә 1000 сум дип каралган иде. Аны җыеп тапшырсак иде. Кемнәрдер 500 сумга тапшырабыз, шулай җыялар икән, сүз бирә, алай түгел. Мин инде мөмкинлекләре булмаганнарга әкренләп түләгез дип әйткән идем, шуңа алар түлиләр. Бүгенге көндә безнең 797 мең җыелырга тиеш, 400 меңе җыелды. Хөрмәтле иптәшләр, инде шушы февраль ае беткәнче, мартның унысына хәтле җыеп тапшырып, эшебезне бетерсәк иде. Күпме акча тапшырылып вакытында кайта, шуңа карап акча безнең киләчәк бар. Моның төп сәбәбе, төп максаты, авылыбызның матурлыгын сезгә күпмедер дәрәҗәдә яшәү шартларын яхшырту максатыннан эшләнгән эшләр бу. Татар авыл хуҗалык җитәкчеләре, җитәкчесе, мәктәп дирекциясе, бүлекчә җитәкчеләре, участок полиция вәкиле, медицина хезмәткәрләре, мәдәният йорты, балалар бакчасы мөдирләре һәм халыкны белән бергәләп халыкны туплап эшләргә, яшәргә тиешбез. Бездән үз чиратыбызда зур чыгымнар сорамаган эшләрне үзебез эшләп, җирлекне чиста-матур дип, тәртипле итеп, югарыдан җиткерелгән таләпләрне оешкан төстә эшләп бару сорала. Җирлектә гражданнарның мәнфәгатьләрен саклауны тәэмин итү, тормыш-көнкүрешен яхшырту, җирле бюджетны дөрес формалаштыру, салым базасын булдыру. Узган ел яулаган үрләребез, ирешкән уңышларыбыз район җитәкчелеге, җитәкчеләре, Актаныш шәһәре хөкүмәт җитәкчесе Валерий Рамил Шәрифовичның олы ярдәме, район җитәкчелеге, Миннән ярдәме һәм без һәм авылдашларыбызның уртак тырыш нәтиҗәләре булып тора. Әмма шул ук вакытта без һич тә канәгатьләнү хисе кичерергә тиеш түгел. Алда безне яңа проблемалар, катлаулы бурычлар көтә. Бердәм, тату булып, уртак максат куеп эшләгәндә, куелган актуаль проблемалар, бурычларны тормышка ашырырга безнең авыл халкы сәләтле, дип, бүгенге халык җыенында катнашучыларны ышандырып каласы килә. Шушы планнарны тормышка чыгарып ашыруда Планнарны башкарып чыгуда барыбызга да сәламәтлек, җан тынычлыгы, уңышлар телим. Хәерле өчен зур рәхмәт.